Дөньяда иң зур байлык белем ди татар халык мәкале. Студиябызның кунаклары моны бик яхшы белә һәм сезне дә һич шиксез инандырыр. Эфирда тамчы шоу интеллектуаль күңелле тапшыру һәм аның алып баручысы Адилә Бектимирова аның иҗат төркеме исеменнән сезне сәламлибез. Ниһаять, студиябызның кунаклары белән сезне таныштырыр вакыт та килеп җитте. Шулай итеп, бүгенге командалар. Сары өстәл артында Балык Бистәсе районыннан килгән Яңа Арыш мәктәбендә белем алучы Бөркет командасы составында Гөл Баһадирлар, Илназ, Рәҗәп һәм Фирдүс. Сәлам, егетләр! Аларның бүгенге көндәшләре Биектау районы Олык-Авыл мәктәбендә белем алучы Боруди оныклары командасы составында Рүзәл, Разил һәм бердән бер гүзәл затыбыз Алина. Һәр вакыттагыча тапшыруыбыз бәйге формасын ала. Димәк, студиябызда мөхтәрәм экспертыбыз да бар, аның белән таныштырам үзегезне. Казан федераль университетының яшь галиме 149-нчы лицей директоры урынбасары Илдус Җәүдәт Вәлиев. Нәкъ менә шундый составта без башлап җибәрәбез уеныбызның беренче турын. Илебез күләмендә бу көннәрдә 23 февраль ватанны саклаучылар көне уңайыннан күп кенә бәйрәм тантаналары үтә. Без дә шушы бәйрәмнән читтә калмаска булдык. Шуңа күрә бүген беренче турыбызның сораулары нәкъ менә шушы истәлекле көнгә багышланган булачак. Димәк, кыска гына кагыйдәләр буенча сезне алда 14 сорау көтә. Сорауларны мин чиратлашып бирәм, ягъни һәр командага 7шәр сорау. Игътибарлы булыгыз, әлеге турда сезнең өстәмә баллар туплау мөмкинлеге дә булачак. Ягъни бер команда җавап бирә алмый икән, сүз икенче командага күчә, аңлашыламы? Җавапларны сез иң элек күрсәтмә такталарга, ә инде аннары безгә дә яңгыратырга тиеш булачаксыз. Командалар әзер, димәк, без башлыйбыз. Беренче сорау. Хәрби диңгез фотокомандаларына бирелә торган кайсы хәрби дәрәҗә гарәп теленнән тәрҗемә иткәндә диңгез хакиме дигәнне аңлата? Шулай итеп, җавапларны Бөркет командасы сездән башлыйбыз. Рәхим ит, Фирдүс. Безнең уйлавыча бу адмирал сүзе. Кабул итәбез сезнең җавапны һәм ул дөрес җавап. Шуннан да гарәп телендәге Әмир әл-Бахир, ягъни диңгез хакиме мәгънәсен белдерә торган дәрәҗә нәкъ менә адмирал. Дәвам итәбез. Чираттагы сорау фото сорау һәм ул сезнең өчен булачак Боруди оныклары командасы. Экранда кеше офицерлар составына керүче хәрби дәрәҗә погоны ничәнче сан белән бирелгән? Ул кайсы хәрби дәрәҗәне белдерә? Экранда кеше офицерлар составына керүче хәрби дәрәҗә ничәнче сан белән бирелгән, Разил? Безнең уйлавыбыз буенча, кеше офицерлар составына керә торган дәрәҗә 2нче номер астында бирелгән һәм ул капитан. Бик зур рәхмәт сезгә дөрес җавабыгыз өчен. Шуңа күрә без күчәбез 3нче сорауга, ул сезнең өчен Бөркет командасы. Әлеге Советлар Союзы каһарманы Зур Малиновец һәм Сегухо авыллары янында сугышта снайпер мылтыгы һәм пулеметтан ут ачып, 40тан артык дошманны юк итеп батырлык күрсәткән. Сүз кайсы кеше турында? Әлеге Советлар Союзы каһарманы Зур Малиновец һәм Сегухо авыллары янындагы сугышта снайпер мылтыгы һәм пулеметтан ут ачып, 40тан артык дошманны юк итеп батырлык күрсәткән. Сүз кем турында? Аталла Салих улы Салихов 1924 елның 1 гыйнвары Орша районы Төбән Ыры авылында туа. Ул Сегухо, Большой Малиновец һәм Сегухо шәһәрләре краенда 40тан артык дошманны юк итә. Афәрин, Илназ, бик нык әзерләнеп килделәр безнең командалар. Без күчәбез 4нче сорауга. Кайсы хәрби дәрәҗә иске алман теленнән тәрҗемә иткәндә урынбасар дигәнне аңлата? Безнең уйлавыбыз буенча, иске алман теленнән тәрҗемә иткәндә урынбасар дигән сүзне лейтенант сүзе аңлата. Шулаймы, Разил? Шуннан да шушы сорауда менә лейтенант турында сүз бара иде. Хаклы рәвештә без күчәбез чираттагы 5нче сорауга, ул фото сорау рәвешендә бирелгән. Шуңа күрә Бөркет командасы аеруча игътибарлы булыгыз, ул сезнең өчен.
Экранда югары офицерлар составына керүче хәрби дәрәҗә погоны ничәнче сан белән бирелгән? Ул кайсы хәрби дәрәҗәне белдерә? Безнең уйлавыбызча, югары офицерлар составына керүче хәрби дәрәҗә 2нче сан астында күрсәтелгән һәм ул генерал-лейтенант. Дөрес җавапны алдык сездән. Бөркет командасы күчәбез Бородино ныклары сезгә. Татар халык мәкален дәвам итеп бетерегез. Батыр башлап җибәрә. Артыннан 1000 кул иярә. Әфәрин, Разил, хәтта әзерләнергә дә вакыт кирәк түгел иде. Күчәбез сезнең өчен 7нче сорауга. Бөркет командасы фото сорау рәвешенә бирелгән. Янә карыйбыз экранга һәм җавап бирәбез. Экранда дошман заты амбразурасын күкрәге белән каплап сугышчан иптәшләренә җиңүгә юл ачкан шәхес ничәнче сан белән күрсәтелгән һәм ул кем? Без уйлавыбыз буенча, әлеге шәхес Нух Идрис улы Идрисов 3нче рәсем астында күрсәтелгән. Бөек Ватан сугышында Александр Матросов батырлыгын кабатлап һәлак булган бу танылган якташыбыз нәкъ менә 3нче сан астында бирелгән иде һәм аның исеме Нух Идрисов. 8нче сорау сезнең өчен. Бородино ныклары командасы хәрби диңгез флотындагы мичман дәрәҗәсе коры җир гаскәрендәге кайсы дәрәҗәгә тиңдәш? Разил, сезгә мичманга тиң дәрәҗәне атарга кирәк, рәхим ит. Хәрби диңгез флоты дәрәҗәләрендәге мичман дигән дәрәҗә коры җир гаскәрләрендә ул прапорщик дәрәҗәсе. Янә дөрес җавапны алдык сездән. 9нчы сорау сезнең өчен. Яңгырый Бөркет командасы сезнең өчен шулай бер мәкаль. Татар халык мәкален дәвам итеп бетерегез. Батыр булсаң йөрәктән, Көчле булсаң беләктән. батыр булсаң йөрәктән, көчле булсаң беләктән дип яңгырый әлеге мәкаль. Ә без дәвам итәбез. 10нчы сорау фото сорау рәвешендә бирелгән. Игътибарлы булыгыз, командалар. Экранда 90 тапкыр очыш ясап, дошманның 32 танк, 12 зенит туп батареясын, 450 сугышчысын, 3 очкысын юк иткән Советлар Союзы каһарманы ничәнче сан белән бирелгән? Ул кем? Разил, әзерме сезнең җавап? Әйем. Рәхим ит. Безнең уйлавыбызча, ул 1нче номер астында бирелгән һәм ул Ибраһим Галим улы Газизуллин. Калинин, Воронеж фронтларында сугышкан Ибраһим Галим улы Газизуллин экранда 1нче санасында күрсәтелгән. Җавап дөрес. 11нче сорау фото сорау рәвешендә бирелгән. Экранда тәкъдим ителгән погон кайсы хәрби дәрәҗәне белдерә? Балык бистәсе районы вәкилләре сездән җавапны көтәбез. Безнең уйлавыбызча, әлеге погон генерал-полковникларда була. Нәкъ менә аларның мундирларында әлеге погонны очратырга мөмкин. Әфәрин, 12нче сорау чиратта. Әлеге Советлар Союзы каһарманы Бөек Ватан сугышында Бобруйск юнәлешендәге көрәштә батырлык күрсәтә. Яуланган плацдармда ул яраланган пулеметчыларны алмаштырып, дошманның бер взводка якын сугышчысын юк иткән. Сөз кем турында? Бөек Тау районы вәкилләре сездән дә җавапны көтәбез. Безнең уйлавыбыз буенча, ул Василий Галям улы Булатов. Әлеге сорауда сүз нәкъ менә Василий Галям улы Булатов турында бара иде. Әфәрин, дәвам итәбез. 13нче сорау белән әлеге командалар 100% нәтиҗә белән баралар. Коры җир гаскәрендәге ефрейтор дәрәҗәсе хәрби диңгез флотындагы кайсы дәрәҗәгә тиңдәш? Безнең уйлавыбыз буенча, коры җир гаскәрләрендә ефрейтор дәрәҗәсе диңгез флотында өлкән матроска тиң. Дөрес уйлыйсыз, Фирдус, һәм сезнең командагыз күчәбез көндәш команда. Сезнең өчен бу турның соңгы соравы фото сорау рәвешендә бирелгән. Экранда тәкъдим ителгән погон кайсы хәрби дәрәҗәне белдерә? Экранда тәкъдим ителгән погон кайсы хәрби дәрәҗәне белдерә, Разил?
экранда бирелгән погон полковник дәрәҗәсен белдерә. Әфәрин. 100% нәтиҗә белән командалар беренче турны бетерделәр. Алда безне тагын 2 тур көтә, шуңа күрә бездән һичшиксез аерыла күрмәгез. Без дәвам итәбез. Тамчы шоу интеллектуаль күңел ачы тапшыруның 2нче турын карыйсыз, дуслар. Блиц эфирда Димәк Рүзәл, синең өчен 1 минут вакыт биреләчәк. Әлеге 1 минут вакыт эчендә мин сиңа сораулар бирәм. Сораулар гадәттә кыска, шуңа күрә синнән шулай кыска гына җаваплар көтәм. Әзерме син? Әйе. Алайса, башладык. Гаскәр сүзе рус теленә ничек тәрҗемә ителә? Военный. Войска. Взвод сүзе нинди санда? Беренче. Берлек. Дөрес, татар халык мәкале батыр нәрсәдән курыкмас ди. Батыктан. Дөрес, 16дан 9-на алга җавап ничә була? 8. 7. Солдат ясалышы буенча нинди сүз? Белмим. Тамыр. Ватан сүзендә ничә тартык аваз бар? 28. 3. Таңчыларның баш киеме ничек атала? Белмим. Шлем. Кече лейтенант, майор. Кайсы хәрби дәрәҗә югарырак? Майор. Дөрес, командир сүзендә к хәрефеннән соң кайсы хәреф языла? А. О, 8, 2, 10. Бу саннарның кайсысы иң кечкенәсе? 2. Дөрес, Днепр ул нәрсә? Елга. Дөрес, җир шарында ничә материк бар? 6. Дөрес, күренекле хикәятләр язу остасы Андерсонның исемен атагыз. Ханс Кристиан. Дөрес, 2-не 5-ка тапкырларга җавап ничә була? 10. Дөрес, ярты сәгатьтә ничә минут бар? 30. Дөрес, армия сүзендә ничә аваз бар? 3. 6. Менә шундый җаваплар алдык, Рүзәл, синнән. Бәлки аваз гына каушап киткәнсеңдер, әмма ләкин әлеге алкышлар синең өчен йөреп чыкты. Бөркет командасы вәкиле Рәҗәп, синең өчен шулай ук 60 секунд вакыт һәм миннән сораулар, синнән җаваплар. Башладык. Хәрби сүзе рус теленә ничек тәрҗемә ителә? Военный. Дөрес, каһарман сүзе күплек санда ничек була? Каһарманнар. Дөрес, татар халык мәкале батырларга юл нинди ди? Туры. Дөрес, 12 алтын кушка җавап ничә була? 18. Генштаб ясалышы буенча нинди сүз? Кушма. Кыскартылма. Фронт сүзендә ничә сүз аваз бар? 2. 1. Һава десанты гаскәрләренең баш киеме ничек атала? Берет. Дөрес, 3нче ранг капитаны, капитан-лейтенант кайсы хәрби дәрәҗә түбәнрәк? Лейтенант. Капитан-лейтенант. Дөрес, медаль сүзендәге соңгы хәрефне атагыз. Ишкәлек. Дөрес, 60 санына кадәр кайсы сан килә? 59. Дөрес, Ладога ул нәрсә? Күл. Афәрин, иң салкын материкны атагыз. Антарктида. Кызыл калфак, балык һәм балыкчы әкияте кайсы әкиятне Александр Пушкин язган? Балык һәм балыкчы әкияте 21-не 3-кә бүлгәч җавап ничә була? 7. 90 минут ул күпме сәгатькә тигез? 1 сәгатьтә 30 минут. Дөрес, полк сүзе ничә ижектән тора? 1. Танк, ракета. Казанда урнашкан училище кайсы исемне йөртә? Сур. Танк. Афәрин, Рәҗәп, йөреп чыктың, алкышлар синең өчен. Егетләребез икенче турда бик матур нәтиҗәләр күрсәтте, алар түбәндәгечә. Бородионлыклары командасы вәкиле Рүзәл 16 сорауның 9-на дөрес җавап бирде һәм барлыгы аларның файдасында хәзер 19 балл. Әйнде аларның көндәшләре. Иң мөһиме, Бөркет командасының вәкиле Рәҗәп 17 сорауның 13-нә дөрес җавап бирде һәм барлыгы аларның хәзер 23 балл. Тапшырыбызның җиңүчесен ачыклаучы 3нче тур эфирда. Дуслар, әлеге тур иң күләмле тур булып санала. Ни өчен? Чөнки шартлы рәвештә без аны 2 өлешкә бүлеп уйныйбыз. Беренче өлешендә сезнең барыгызга да экранга карап танылган шәхеснең исемен һәм әлбәттә тормыш юлын, иҗатын менә шундый гайберләрне атарга кирәк булачак. Әзермесез? Иң элек сез бергәләшеп уйлыйсыз инде, аннары безгә дә матур итеп җавап бирәсез. Беренче булып сезнең өчен бирәм, Бөркет командасы, карыйбыз экранга.
Шулай итеп, вакыт тәмам бөркет командасы таныдыгызмы дип сорарга хакым юк дип уйлыйм. Шуңа күрә башлагыз. Муса Җәлил герой шагыйрь, шигырьләр, опера, либреттолары, поэмалар авторы. Муса Җәлил 1906 елның 15 февралендә Оренбург өлкәсе Мустафа авылында дөньяга килә. Матбугатта Муса Җәлилнең 13 яшендә язылган бәхет шигыре 1919 елда чыга. Муса Җәлилнең 1925 елда беренче китабы дөнья күрә. 1929 елда аның «Иптәшкә» исемле беренче шигырьләр җыентыгы бастырылып чыгарыла. Муса Җәлил композиторлар белән гомумән музыка дөньясына бик якын була һәм шуңа күрә аның әсәрләрендә бу мөнәсәбәтләр зур урын алып тора. Аның әсәрләрендә музыкаллык, нәфислек, халыкчанлык туа. Бәлки шуңадыр да аның «Сагыну», «Җир җиләгем», «Җырым булсын бүләгем» исемле шигырьләре киләчәктә татар халкының яратып тыңлаган җырларына әверелгәндер. Әйсә Илдар Алтынчәч поэмалары Нәҗип Җиһанов тарафыннан опера яздырыла һәм шулай бу бөтен дөньяга танылып киткән әсәрләргә әйләнә. Муса Җәлил 1939 елда Татарстан Язучылар берлегенең җитәкчесе булып сайлана. Рәҗәп бүлдергәнем өчен гафу үтенәм. Шушы алкышлар синең өчен. Бородиновлары командасы сезнең өчен аналогик берем карыйбыз экранга һәм шәхес турында сөйлибез. Бородиновлары командасы тыңлыйбыз сезне. Бу сурәттә балалар язучысы әкиятләр язучысы Муса Җәлилнең көрәштәш дусты Габдулла Алишев сурәтләнгән. Габдуллаҗан Габдулбари улы Алишев 1908 елның 15 сентябрендә Куйбышев районы, хәзерге Спас районы Киек авылында туа. Андагы табигать бик матур булудан ул шагыйрьнең шигырьләрендә дә чагыла. Аны тагын шигырьләр язырга гаиләсендә этәрә. Әтисе Габдулбари агай аның беренче хәрефләрен язырга өйрәтсә, әнисе Газизә апа үзе дә бәйтләр һәм шигырьләр язып, аны шигырьләр язырга рухландыра. Ул әле тагын Янбакты мәктәбендә генә укып калмый, Спас шәһәрендәге рус мәктәбендә дә белем ала. 1923 елдан алып 1927 елларда җир эшкәртү техникумында белем ала. Ул аны тамамлагач та шигырьләр яза. 1942 елны сугышка китә һәм анда әсир төшә. Әсир төшү белән ул качу юлын эзли башлый. Тик Муса Җәлилне очраткач, аның планнары үзгәреп, алар бер оешмага җыелып, фашистларга каршы көрәш башлыйлар. Кыска гына әсәрләре аның Сер тотмас үрдәк, Нечкә бил һәм тагын Мактанчык чыпчык белән Тыйнак сыерчык һәм тагын бик күп әсәрләр. Барыбыз да яратып укыган әсәрләрне атыдыгыз Алина. Афәрин, сезгә дә алкышлар. Бергәләшеп катнашучыларыбыз белән без батыр, фронтчы, язучы шагыйрьләребезне искә алдык. Аларга афәрин, аларның тормыш юлларын, иҗатларын алар бик яхшы беләләр һәм миңа калса, алар өчен будан һәм мәдхия булып яңгырагандыр. Ә без күчәбез 3нче турның 2нче өлешендә. Әлеге өлештә, хөрмәтле катнашучылар, без сезгә экранда һәм махсус бланкларда хәрефләре төшеп калган сүзләр һәм сүз тезмәләр бирәбез. Төшеп калган хәрефләрне барлау сезнең өстегездә. Башлыйбыз. Катнашучыларыбызның татар теле дәресләрендә алган белемнәрен тикшерер вакыт килеп җитте. Сездән башлыйбыз. Бородиновлар командасы беренче сүз тезмә һәм төшеп калган хәреф. Диңгез сүзендә ң хәрефе чыгып калган. Ң хәрефе дип кабул итәбез сезнең җавапны һәм күчәбез көндәшләрегезгә. Диңгез флотын дигән сүз тезмәдә ң хәрефе төшеп калган. Карыйбыз экранга һәм тикшерәбез сезнең җавапларны.
Бердә хата булырга мөмкин дә түгел иде шикелле диңгез сүзендә әлбәттә ң хәрефен язабыз. Катнашларыбыз моны бик яхшы белә. Икенче сүз тезмә. Хәрби көч дигән сүз тезмәдә каты х төшеп калган. Каты хәрефе дип кабул итәбез сезнең җаваплар. Үзәл сез ничек уйлыйсыз? Хәрби көч дигән сүзтеменең хәрби дигән сүздә каты х чыгып калган. Карыйбыз экранга һәм тикшерәбез сезнең җавапларны. Әфәрин дип әйтергә кала, чыннан да хәрби сүзендә каты х хәрефе төшеп калган инде. Катнашларыбыз аны барлады. Өченче сүз тезмә. Идел аръягы дигән сүзтеменең аръягы дигән сүздә калынлык билгесе чыгып калган. Аңлашылды сезнең җавап. Илназ. Безнең уйлавычча, Идел аръягы дигән сүз тезмәдә аръягы дигәндә калынлык билгесе төшеп калган. Җаваплар тиңдәш, карыйбыз һәм тикшерәбез. Әлеге җавап өчен һәр ике команда берешәр балл ала, ә без дәвам итәбез 4нче сүз тезмә белән. Җир гаскәре дигән сүз тезмәдә гаскәре дигәндә а хәрефе төшеп калган. Кабул иттек сезнең җавапны. Рүзәл. Кыры җир гаскәре дигән сүзтемәдә гаскәре дигән сүздә а хәрефе чыгып калган. Экранга карыйбыз. Гаскәре сүзнең беренче ижегендә а хәрефе төшеп калды. Димәк, һәр ике якка берәр балл. Рүзәл, дәвам итәбез сезнең белән эшне. 5нче сүз тезмә. Ышкыш юлы дигән сүзтемәдә ышкыш дигән сүздә ы хәрефе чыгып калган. Кабул иттек җавапны, Илназ. Ышкыш юлы сүз тезмәсендә ышкыш сүзнендә ы хәрефе төшеп калган. Җаваплар яңгырады инде, хәзер аларны тикшерер вакыт килеп җитте. Ышкыш сүзенең икенче ижегендә ы хәрефе төшеп калган иде. Катнашларыбыз аны барлады һәм соңгы сүз тезмә сезнең өстегездә. Илназ, рәхим итегез. Мөһим фәрман сүзендә икенче ижегендә а хәрефе төшеп калган. А хәрефе дип кабул иттек сезнең җавапны, Рүзәл. Мөһим фәрман дигән сүзтеменең фәрман дигән сүзенең икенче ижегендә а хәрефе чыгып калган. Экранга карыйбыз һәм сезнең җавапларны тикшерәбез. Әлеге турны командалар яна 100% нәтиҗә белән бетерделәр. Инде хәзер гомуми нәтиҗәләрне белер вакыт килеп җитте. Моның өчен без сүзне Илдус Җәүдәтович сезгә тапшырабыз. Кадерле дуслар, бүгенге уенда сез үзегезнең белемнәрегезне күрсәттегез. Һәм безнең 3нче тур 2 илештән тора иде. Беренче илештә безнең шәхесләрне танып белергә иде. Монда ике командада шәхесләрне, Муса Җәлилне дә, Абдулла Алишны да шундый матур итеп танып белдегез. Һәм аларның иҗат һәм тормыш юллары белән искиткеч матур иттереп саф татар телендә сөйләдегез, безне таныштырдыгыз. Һәм бу җавабыгыз белән сез безне шундый куандырдыгыз, шатландырдыгыз. Рәхмәт дип әйтәсе килә. Икенче илеш, бу илештә дә сез шундый искиткеч матур җавап бирдегез. Татар телен ни дәрәҗәдә белгәнлегегезне күрсәттегез һәм икегезгә дә 6 балл куелды бу илештә. Уеныбызга гомуми нәтиҗә Баруди ыныклары 28 балл туплады. Бөркет командасы 32 балл туплап җиңүче исемен яулады. Котлыйбыз сезне, укучылар. Афәрин. Без котлыйбыз сезне, Бөркет командасы бүгенге бәйрәм ярышта сез җиңүчеләр. Аларның көндәшләре Баруди ыныклары командасы бүген безгә шулай ук бик матур уен күрсәттеләр һәм яхшы кәеф бүләк иттеләр. Бик зур рәхмәт сезгә. Инде хәзер тапшырыбызның иң татлы мизгелләре ул да булса бүләкләр. Бүләкләрне сезгә, хөрмәтле катнашчылар, тапшырыбызның фәнни консультанты Әнвәр Нурәхмәтуллаһ Хуҗа Әхмәтов тапшыра. Аңа зур рәхмәтләребезне юллыйбыз. Аннан тыш Галиәскәр команда исемендәге Татар дәүләт академия театры безнең катнашларыбызның барысында үзләренең иң матур спектакльләренә чакырып кала һәм билетлар тәкъдим итә. Камал театрына рәхмәтләребез шулай ук чиксез. Шуның белән бүгенге бәйрәм тапшыруыбыз тәмам. Барлык ир-затларыбызны без яна ватанны саклаучылар көне белән котлыйбыз һәм алга таба сезгә, хөрмәтле катнашлар, бар дип уңышлар гына теләп калабыз. Исән-имин булыгыз.